Сәлам дуслар, сәлам топ клип тапшыруын атна буе көтіп алганнар. Һәм безнең каналга очраклы рәвештә килеп эләккәннәр. 10 клип арасындагы ярышка нәтиҗә ясарга вакыт җитте. Шулай ук артистлар тормышыннан кызыклы яңалыклар. Алар көзге депрессиягә бирешмиләрме? Уңайлырак итеп утырыгыз. Без башлыйбыз. Белгәнегезчә, без һәр атна хит-парадтан иң аз тавыш җыйган клип белән саубуллашабыз. Бу атнада кемгә көрәшне дәвам итәргә сезнең тавышлар җитеп бетмәде. Карыйбыз. Bulayım deyip izlelik Qalar idim min sening Ko'nglingda beklanib meni beklab qo'y Ko'ngling turlarina Birer izlelik bo'larmi Sog'inib suylaringga Бу атнада безнең хит-парадка ыргылып тагын бер яңа клип килеп керә. Каршы алыгыз Резидентны. Һәм әлбәттә, тавышлар юлларга кызганмагыз. Җитсә яшелгә, күмелә синең ярлар. Бер ям өстәп шул ярларга, ышалар карлыгачлар. Ак иделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Ак иделнең буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Шымырты миләш болынында күмеләшәү чәчәккә Мине ышанам очрашулар булыр дип киләчәктә Ак иделнең буйлары шаулап ага сулары Шул якларга синең янга алып бара уйларым Ак иделнең буйлары шаулап ага сулары Шул якларга синең янга алып бара уйларым Хаман ашкына күңелләренең ашкынуы бу бит тикмәгә түгел Ак иделнең буйлары шаулап ага сулары шул якларга синең янга алып бара уйларым Ак иделнең буйлары шаулап ага сулары шул якларга синең янга алып бара уйларым Шул якларга синең янга алып бара уйларым алып бара уйларым
Камиллекнең шиге юк. Дилә Нигъматуллина бу сүзләр белән тулысынча килешә. Һәм өстәмә һөнәр итеп, мәҗлесләр алып бару сиренә төшенә башлаган. Инде бер еллап Булат белән мәҗлесләр алып баралар. Белемен арттырыр өчен школа ведущих курсларына йөри. Бу тармак бик күңелемә хуш килде. Шуның өчен остарасым килә дилә. Әфәрин. Хәзер шулда җитә клибы өчен тавыш бирергә мөмкин дуслар. 13:20 номерына топ клип 114 санын язабыз да, күп итеп SMS хәбәрләр юллыйбыз. Йөрәгемнең серләрен җырга үрәм, хәтта җил тынып көйләрен тыңлый. Синең дә сөюте яна сизәм, шуңа йөрәк түзә көтеп талымый. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгем ишектә ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Син дөньяда бар дигән тик бер уйда, сагыш салкыннарында җылыта. Иннәргә төшкән тормыш сынаулары, җиңеләеп киткәндәй шул чакта. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгем ишектә ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Сандугач тавышын таңда ишетсәм, синең моңнарыңны күңлем таный. Шын мәхәббәт гомердә тик бер килә, аның көчен язмышта җиңә алмый. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгем ишектә ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгем ишектә ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Йөрәгем ишектә ачып килсен килгәнә. Яннарымда булгана бәхеткә, шул да җитә. Депрессия ул Лиана Габдрахманова өчен түгел. Ләкин шуңа да карамастан, ул тынычлык ярата. Үз уйларына бирелеп, аларны тәртипкә китерер өчен сәгатьләр буе утырырга мөмкин. Шулай кәефе кырыла башласа, дуслары белән очрашырга, кинога барырга яисә яңа китап укый башларга тырыша икән. Дуслар,
Siz de Liyana Gabdrahmanova'nın keyifleri şəb bulun tilesəgiz, 13-20 номерine top klip %16 sanın yazıp, onun için küp itip tavuşlar yollağız. Elle uylamışa yaratmayım deyip mina Endeştin de yanan gidip oradan Min yalğızım kalıp erniştim Min yalğızım kalıp erniştim Yanlarımda nige yanlarımda Yanlarımda
Безне сездән айырып ала торган вакыт җитте. Эфирда реклама. Сентябрь айын гүзәлем бик ярата. Әле 7 сентябрь көнне аларның Салават Миннеханов белән туйларына нәкъ 2 ел булган. Белгәнегезчә, гүзәлем Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга керде. Бик ошый, көне буе җырлыйсың ди гүзәлем. Син бит булай да артист, сиңа нәрсәгә монда укып йөрү диючеләр дә әлбәттә бар икән. Ләкин камиллекнең шиге юк. Шулай ук берәү сез гүзәлемнең сеңлесе мәллә дип тә сорап аптыраткан. Чөнки гүзәлем телевизор экраннарыннан гына озын күренә. Ә чын барлыкта ул бераз бәләкәйрәк. Нишләтәсең? Асыл таш зур булмый. Ә хәзер әйдәгез, әни клибы өчен тавыш бирик дуслар. 1320 номерына топ клип 113 санын язабыз да SMS юллыйбыз. Кояш кебек нурлы ниемә, багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм
Рафаэль Латыпов шулай ук һәр ел фасылын нык ярата. Көз булгач эшләр күп, үзләренең бакчаларында эшләгәннәр, бәрәңге алганнар. Әле тормыш иптәше Динә ханым кое казыган. Андый эшкә дә бик булдыра икән. Шуның өчен арзан бәядән сыйфатлы кое тишекләре казытасыгыз булса, Динә ханым шалтыратыгыз. Тик аңарчы 1320 номерына топ клип %17 санын язып, Рафаэль Латыпов өчен тавыш бирергә кирәк. Elleğinde sizemedin, seni küzlep yürgenim. Durğızdan ütken soyun yanaradır kisilerim. Seni kürgeç gözlerim, asulandı yüzlerim. Siyen diyen sözlerimle kabul içi sigenim. Bilsen iyiydi yüreğim, sin dipkimle dipkenim. Siyen seni sigenim. Seni kürgeç gözlerim, asulandı yüzlerim. Siyen diyen sözlerimle kabul içi sigenim. Bilsen iyiydi yüreğim, sin dipkimle dipkenim. Siyen seni sigenim. Musu benim tünlerim, yalnız kalsam sigenim. Senin yaktı izlerini yıldızlardan özlerim. Seni kürgeç gözlerim, asulandı yüzlerim. Siyen diyen sözlerimle kabul içi sigenim. Bilsen iyiydi yüreğim, sin dipkinde dipkenim. Siyen seni sigenim. Seni kürgeç gözlerim, asulandı yüzlerim. Siyen diyen sözlerimle kabul içi sigenim. Bilsen iyiydi yüreğim, sin dipkinde dipkenim. Siyen seni sigenim. Şık bakşağa sigenim, tınla küngül sırlarım. Şın küngülden aytem sina siyem seni sigenim. Seni kürgeç gözlerim, asulandı yüzlerim. Siyem diyen sözlerimle kabul içi sigenim. Bilsen iyiydi yüreğim, sin dipkinde dipkenim. Siyem seni sigenim. Seni kürgeç gözlerim, asulandı yüzlerim. Siyem diyen sözlerimle kabul içi sigenim. Bilsen iyiydi yüreğim, sin dipkinde dipkenim. Siyem seni sigenim. Bilsen iyiydi yüreğim, sin dipkinde dipkenim. Siyem seni sigenim. Siyem seni sigenim. Тапшыруыбыздың яртысы артта калды. Урталыкка килеп җиттек. Иң кызыгы әле башлана гына. Көз миңа Гөл Алла Пугачеваның «Осенний поцелуй после жаркого лета» җырын хәтерләтә дип сүзен башлады Лилия Хайруллина. Поцелуй, поцелуй. Ләкин соңгы арада аның белән бик үк позитив булмаган вакыйга булган. Ул үзе Казанда яши. Чаллыда калган гастрольләргә йөри торган «Газель» машинасын бер төркем таныш булмаган егетләр урлап бәрдерәләр. Мөгаен Башкортстан якларында концерт куеп кайтырга ниятләгәннәрдер. Егетләр, гастрольләрдә йөрү бик җиңел түгел. Ә менә Лилия Хайруллина өчен сезгә әле бик күп SMS тавышлар җибәрергә туры килер.
dilekler taba ola Din yarının nereden de Bäxitli bulu sirleri Kütügeli gadigene Yaratıp han yaratılıp Yaşarga kirek jirde Bäxitli bulu sirleri Kütügeli gadigene Yaratıp han yaratılıp Yaşarga kirek jirde Har tuğan tağını yılmayıp Qarşı alıp seyini Күңелдә şu saklamay Yaşı kişiredeli Bäxitli bulu sirleri Kütügeli gadigene Yaratıp han yaratılıp Yaşarga kirek jirde Бәхетле булсаң бүлеп bir өлешін дустыңа Бүләк иткән сайын бәхет сиңа да арта бара Бәхетле булу серләре күп түгел гадигенә Яратып һәм яратылып яшәргә кирәк җирдә Бәхетле булу серләре күп түгел гадигенә Яратып һәм яратылып яшәргә кирәк җирдә Яратып һәм яратылып яшәргә кирәк җирдә Көз Миләүшә Фазылҗанова өчен иң яраткан фасылларның берсе. Әле күптән түгел ул Казанга Ильяс Аухадиев исемендәге музыка училищесына укырга кергән. Экзаменда иң курыкканы сольфеджио фәне булды ди Миләүшә. Менә, Алла бирса татар эстрадасында тагын бер профессиональ белемле җырчы булачак. Миләүшәгә уңышлар теләп, аның туган көнең белән әни клибы өчен тавыш бирик дуслар. 1320 номерына топ клип 120 санын язабыз да, SMS хәбәр юллыйбыз. Синенем янда булгач, шундай күңелләр рәхәт. Барысы өчен рәхмәт сиңа, мең рәхмәт. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрән. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Киткән чакта озатасың, исән сау йөрә дисең. Уемда да күңелдә дә яши бит синең исем. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрән. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Кайчан моңа
яшьләреңне. Мин телим синең һәр вакыт, елмаеп яшәвен яне. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрә. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Бүләк итәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын бәйрәме. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрә. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Туган көнем белән әни, кадерлем бердән бәрә. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Озын булсын гомере. Иң көчле клипларга күчкәнче кыска вакытлы рекламага бүленеп алыйк. Бездән аерылмагыз, дуслар. Хит парадыбызның иң көчле өчлегенә дә килеп җиттек. Кайсы клип бу атнада 3нче баскычта? Карыйбыз, дуслар. Лиана Хисматуллина әлеге ел фасылын бик ярата. Җәй көне рәхәтләнеп ял итеп көч-куәт җыйдым. Хәзер шуны эшкә җигәм ди. Әле күптән түгел Мәскәүдән 2 көнгә генә иптәш кызы кунакка кайткан. Шул кыска гына вакыт эчендә Казанның бөтен матур җирләрендә йөреп чыкканнар кызлар. Лиана, Мәскәү кызларын Казанда гына түгел, авылда да бераз йөртергә кирәк. Авылда да бит матур, истә озак вакытларга уелып кала торган урыннар бар. Әйтик, Бәрәңге бакчасы. Лиана Хисматуллина өчен тавышларыбызны кызганмыйк, дуслар. 1320 номерына топ клип 109 санын язабыз да, күп итеп SMS хәбәрләр юллыйбыз.
siyleyim indi kimge bireyim Күңелімде ерткен назларына Yolg'iz болсам havalarga qorayım Zotib qolam ketgan qozlarına Kimge siyleyim indi kimge bireyim Күңелімде ерткен назларына Kimge siyleyim indi kimge bireyim Күңелімде ерткен назларына Күңелімде ерткен назларына Җырчы Гүзәлиянең депрессияга бирелергә вакыты юк, ләкин күптән түгел аңа бик нык кына борчылып алырга туры килгән. Казаннан Мәскәүгә самолет белән очканда, самолет бик авырлык белән бераз селкенеп утыра. Шул вакытта Гүзәлия бераз гына башын бәреп алган. Бик кызык булмады, куркытты ди Гүзәлия. Самолетта баш бәрелгәннән соң Гүзәлиянең тагын яшерен талантлары ачылып китмәсә ярый. Тик аңарчы югалтасым килми клибы өчен тавыш бирик дуслар. Худай берген бәхетім сен өмірлікке деп келдің
qanatını yo'qotma ümitimni tortib olma Xudoyim birdan bir baxitimni Siz otna davomında jibərgən tavuşlar boshqa kliplarga onu uzarga mümkinchilik bermadi. Hit paradning absolut jinguvchisi. Birinchi o'rin. Qarshi olamiz. Elvin Grey yo'qdan g'ina kishilarning kayflarini ko'tarishga yarata ekan. Әлі bir to'yda yosh parlarning obilari Elvin Greyni bo'lak etgan. Kalash urus aytmishli shoki yulduzni kelib quchoqlab o'q ola. Elvin Grey ise o'zining oltin kiyimlari bilan balqib, eng motor jırlarini bo'lak etdi. Әлеге emotsiyalarni siz o'zingiz Elvin Greyning VKontakte saytidan qoriy olasiz. Mana shulay do'stlar. To'yda kuyov bilan kelishning kayflarini ko'tarasiz kelsa, allaningni qimmatli mashinalar bo'lak etasi yo'q. Oltin Elvin Greyni gina chaqirsangiz bo'la. Hozir Yilama Yorsima klibi uchun tovush beramiz do'stlar. Aşmadı gammelge ant itib birishgan va'dalar yilama yarsima sen o'zing g'ayibli borsima yilama
Ни кызганыч, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Атна дәвамында яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирергә унытмагыз. 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап яраткан клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр юллагыз, яисә tntvonline.ru сайтына кереп, яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Шулай ук сез безне ВКонтакте шелтәрендәге официаль төркемебездә һәм Instagram аккаунтында күзәтә аласыз. Ә без сезнең белән бер атнадан очрашырбыз, дуслар. Сау булыгыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.